Кеше гомерен чырларга белергә артык килешми дә торгандыр. Берәүләр бала чактан бик соң чыга, кайберәүнең яшь үсмер вакыты озакка сузыла. Ә бүген тапшыруга килгән котлау хатында сүз бик иртә, шын ир-ат булып, үз кулына гаилә башлыгы вазифасын алып, яраткан тормыш иптәше, кадерле әти, сөеп туйгысыз бабакай, хөрмәтле ул, якын дус, гадел туган була алган якташыбыз Яхин Рамил Рәшит турында булыр. Бүген ул үзенең алтын юбилеен каршылый. Әлеге матур тантанасы белән ихластан беренчедән булып, яраткан хатыны Расимә Расим кызы котлап китәр. 1990 елның октябрь аен бүген дә хәтерлим, сөеклем. Мин сине шул чак тәүге тапкыр күреп, бер-беребезгә гашык булуыбызны искә төшерә. Биек, матур, акыллы егет минем күңелемне бик тиз җәлеп итте. Шул чак мин синең үз гомеремдә озакка икәнен аңладым. 1991 елның июнендә туйыбызны уйнап, гаилә кордык. Шул көннән бирле мин үземне бар җилләрдән дә киң җилкә артында ышыкланган итеп хис иттем. 1992 елның июне безне бәхетле кылып, иң олы язмыш бүләгебез кызыбыз Ләйсән туды. Рамилемне минем як туганнар да үз кешеләре сыман кабул иттеләр. Аны үз абый-энеләре кебек бик якын күреп яшиләр бүгендә. Чөнки тормыш иптәшемнән аларга карата да бары хөрмәт бирки. Алар гел синең Аллага шөкер тормышың уңды дип шатландылар. Һәм мин кабат үз гаиләмә карап, дөрес, шөкер Аллам дия торган идем. Син гомере буе без дип ақталып яшәдең дә яшисең дә. Рәхмәт сиңа ихластан. Миңа хатын-кыз бәхете татырга мөмкинлек биргәнең өчен. Мин гомере буе сөеп һәм сөелеп яши алам. Шул үзе зур бәхет ул, җаным. Раббым алдагы көннәрдә дә кызыбызның, оныкларыбызның бәхетләренә куанып, бергә-бергә тигез, матур гомер итик. Саулыгың алтыным какшамасын, мәхәббәтебез 100 яшькәчә сүрелмәсен. Тагын бер ел үтеп китте менә, бер көн кебек кенә тоелды. Әле кичә генә язлар иде, җәйе, көзе кая югалды. Әллә безнең мәхәббәтме көчле, сизмибез дә вакыт агышын. Ишетәбез икебезнең бергә ярсып типкән йөрәк тавышын. Бер-беребез өчен янып, көеп, яшибез без сөеп, сөелеп, яшь чактагы кебек элеккечә яратабыз һаман өзелеп. Синең өчен чыга һәр көн кояш, синең өчен ата алтаңнар. Туган көнең белән котлап бүген кызыл чәчәк аткан яраннар. Бар табигать котлы сине, күрше, таралганнар күктә болытлар, әкрен генә искән талгын җилләр бит очыннан үбеп узалар. Мин дә котлыйм сине, җан кисәгем. Бәхетле бул һәр көн, һәр сәгать, шатлык куанышлар артып торсын, һәм әлбәттә бул син сәламәт. Күпме гомер бергә үтелсә дә, истә бары татлы мизгелләр. Син минеке, мин синеке диеп пышылдыйлар кайнар иреннәр. Туган көнең котлы булсын, бәгърем, йөзләреңдә кояш балкысын. Насыйп итсен 100-гә хәтле җитеп, күрергә шул кояш яктысын. Хөрмәтле Рамил Рәшитович, яраткан хатыныгыз юллаган теләкләрне матур җырга да терәбез. Рәхәтләнеп тыңлагыз, алтын юбилеегыз котлы булсын. Күңелле теләсең, әлдә син бар әле, диеп мин
Рамил Рәшит улы Яхинны алтын юбилее белән ихластан газиз әнисе Мөнирә Мәүлид кызы, сөекле баласы Ләйсән, оныклары Булат һәм Ләйлә котлыйлар. Һәрбер бәйрәм күңел яме бит ул. Бу көнне мин һәр вакыт зур дулкынлану белән Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтеп каршы алам. Минем улымны, минем бердән-беремнең шушы матур дөньяга килгән көне. Улым, котлыйм сине юбилеең белән. Тормыш китабыңның ачкан һәр бите уңыш белән барсын. Бәхетле, якты, саулыклы, гомерле, шатлыклы, муллыкта булсын. Расимәм белән рәхәттә яшәгез. Ләйсән кызымның балаларын, кадерле оныкларыгызны тигезлектә үстерешегез. Алар һәр вакыт шулай сезне сөендереп торсын. Ә сез аларны сөендерегез. Минем сезне яратуымның шиге юк. Улым, бөтен хыялларыңда тормышка ашсын. Балам тугач, яшәү тәмен тойдым. Бик кадерләп аны үстердем. Йөрәгемнән төшкән күз алмама барлык назымны да мин бирдем. Сиңа карыйм да мин, күрәм улым. Синең күздә минем карашлар. Шундый якын, назлы карашларда тик булмасын бердә сагышлар. Тормыш даласында адашмаска, тугры дуслар булсын яныңда. Онытма син газиз әниеңне, сиңа кызганмамын җанымда. Гомер юлың булсын улым матур, бәхет, шатлык килсен өелеп. Туган көнең белән котлыйм сине, мин яратам сине, өзелеп. Яраткан әтикаем, иң кадерле бабакаебыз. Бүген юбилей көнеңдә нинди сүзләр табарга да аптыранып торабыз. Иң матур дөньяда булган сүзләрнең тагы да күрклерәкләренә лаек син. Мин кызыңны син иң кадерле, иң кыйммәтле бүләк итеп, өреп, сөеп кенә үстердең. Бер кайчан да мин бер нидән дә кирәксенмәдем. Бар затымда Аллага шөкер бар иде. Балачагымны мин гүзәл әкияттә искә алам. Син әткәем миңа бар яктан да тик үрнәк кенә. Хезмәттә дә син бик тырыш, бик уңган, хөрмәт ителгән шәхес. Гомере буе син машина йөртүче булып эшләп киләсең. Хезмәт китабыңда да синең бары тик 3 язма. Аның беренчесе хәрби хезмәтеңне үтүең булса, икенчесе район администрациясендә, өченчесе һәм Алла бирсә соңгысы булып хәзер хезмәт иткән оешмаң теркәлгән. Бу нәрсәне аңлата? Син бик тырыш, бер җирдә урнашып узак еллар эшли аласың димәк. Шул узак вакыт хезмәт итү елларында сиңа күп тапкырлар рәхмәт хатлары, акчалата премияләргә дә лаек булдың. Хезмәттәшләрең дә сине нык хөрмәт итәләр. Намуслы башкарган эшең өчен алдыңда баш ияләр. Бу минем өчен олы горурлык. Ләкин синең килеп киткән арада бездән дә бик оныкларың сагына. Алар календарның һәр битен кич җитү белән йыртып алып кайту көнеңне көтәләр. Син генә шундый оныкларны ярата алган бабакай була аласың. Кайткач, язын, җәен балык тотарга, походка, кыш белән чаңгы чана шуарга йөртәсең аларны. Ә иң яратканнары, синең белән бергә рәхәтләнеп күккә йылан очырулары. Бар назыңны бирүеңне алар сиземли. Шуңа күрә яраткан бабакай дип атыйлар да. Әткәем, күз нурым, гафу ит мине. Әгәр борчулар китереп сине ялгыш кына рәнҗеткән булсам, һәр хатамда да мин синең сыман сабыр булырга тырыштым. Синнән үрнәк алып, сынмыйм, яңадан торып басып, алга атлыйм. Алда да мин ышандырам сезнең горурлык булып торырга. Ә оныкларың сине яратып, шулай ук Алла бирсә шатландырып торырлар. Әтиемнең күркәм сыйфатлары булса әгәр һәрбер ир атта, бар хатын-кыз көчле терәк тоеп яшәргә димен рәхәттә. Сабыр хылык, тынгы белмәс йөрәк, уңган куллар, әти куллары. Әтиемә Ходай гомер бирсен, тигез булсын тормыш юллары. Киңәшләрең һәр чак төпле синең, ярдәмеңне тоеп яшим мин. Синең белән һәр көн чын йөрәктән горурланам әти, яшермим. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрми, гомер көзен тыныч каршыла. Рәхмәтемне әйтеп газиз кешем, баш иямин синең каршыңда. Кадерле Рамил Рәшитович, әниегез, балалыкларыгыз сезне чын күңелдән яратып, иң изге теләкләре белән бергә күркәм җыр бүләк итәләр. Кабул итегез, юбилеегыз котлы булсын.
Asmı küpme yıldızıgan, bu hal tarihta kalıgan. Birinci avazın salıp, şirge belekeş tuğan. Başta tepi yuvalıgan, ondan isim koşulgan. Sordurmuştan atlı indi yubiler bulgan. Boludun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler. Sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Boludun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler. Sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Partilen kulga alıgan, mektepke ola yol salıgan. Göz açıp yımıgan arada, bir köp diplamılı bılıgan. Eşinde de maqtalıgan, sınatmagan danılanıgan. Özü de sizmişi kalgan, bugün yubiler bulgan. Boludun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler. Sanduaçlar ıtıp alıp, isteli gidip siler. Buludun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler. Sanduaçlar ıtıp alıp, isteli gidip siler. Yubilerini zorlayız, oңышlarını hoplayız. Şın yürekten, saf көңілден birgeleşip kutlayız. Sina qarap duymayız, şepsin diye bayılıyız. Senin için bakallarını көтермеше koymayız. Boludun sinde yubiler, ağılsın mыңılık iler. Sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Buludun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler. Sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Sıkı barışın көңілін minde, matır yubiley bilen tebrik etem. Bir alkışlık hadi. Boludun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler. Sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Boludun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler. Sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Sanduaçlar ıtıp alıp, isteri